Так, бүгін нәрсе ошадың? Бүгін королевская ватрушка. Юлда королевская ватрушка ошадың мы? Автобусда барғанда. Олар шуғыштылар güzel. Қызық болған екен. Шештен тартышалар. Міне соңынан әймен міне. Жол қасына шырыш астына біз не қоямыз? Яра сау біліңіз, шырыш астына ватрушка кофе. Ассаламу алейкум. Сәлем достар. Яңалыклар түгел, тапшыруының шираттағы шығарылышын яздыруыбыз бүгін. Сәлем güzel. Башлап қарайық. Бүгін салқынның суығы емен міне нешіктір? Бүгін 28 ноябрь. Салқын болырға тиішінде olur. Yok, күлдің міне қыш келді де қойды міне емен. Бір. Міне былтыр мен қатырлеймін, былтыр ноябрьда яуып, бұл қоры іріді. Ірітіп, жібітіп, нерватып жүрмәді. Бұл шыратып, дүниелерін әнесіға фуға батырып, соңымдан міне қорлар яуды. Бір қондырды шының білен тұра, Аллаға шүкір. Биылғысы шулай, Аллаға шүкір. Қыш салқын болырға тиішілай бит, Роберт. Мене менің фикірім шундай. Салқын сен градусын айтады. Шистір жүрген қыш түгіл енді ол. Міне бір әйбір айтам сеңа мен шистір жүрген қыш түгіл енді ол де. Нек шынап бетейді міне еме. Не үшін қыш көне кіші көп ауырай. Дәсіна салқын тиюдәңіне түгіл. Yok. Әгер дә қыш көне температура әр вақыт 25-30 градус тиресінде тұрса, мисал үшін минус енді әлбәтті қыш көне. Bütün bulğan bakteriyalar onlar ölüp bara iken. Ya ise onlar tarala almıyor. Eğinde mine ol jibitip 5 gradus, 10 gradus arasında mine şulaytırıp yürüyken eymi, baş qatırıp eymi, ya jibitip, ya nişep, mine naq viruslar taralırga mine degan mümkünçilik iken. Татарстанда қышның орташа температурасын білесің, сен 25-30 дейсің, орташа температурасын білесің ме? Біздің Татарстанның қышның... Қышның бір 10-15 ме? 14-15. 14-15. Шулайрақтыр шул. Чөнки аның битенде менә төшкән вакытта булай, температура әзгә күтәрелгән вакытта булып ала. Шуңа күрә ләкин менә 20-25 градус салкын булып торса, шул хәтле рәхәт булай. Аның салкыны барыбер сизелми ул хәтле. Җиле чыкмасын, дымлылыгы булмасын, дымлы булмасын, беләсеңме? Дымлы булса салкынча була. Менә бүген әйтәм, салкынның суыгы бүген. Аның бит аның җиле дә юк ул кадәр, ләкин дымлы менә үтеп керә менә. Монда менә үтеп керә дә. Үтәли керә тора. Үтәли керә. Шиметтер шундый зәмхәрир. Без бу исәнләшү өлеше генә шундый бер. Китте. Син һаман тормоздан ала алмыйча утырасың менә, мин күптән башладым бит инде. Куясың син, кая? Алда барасың син, орта барасың, ортача барасың. Ярый, әйдә башладым бит инде син, һаман утырасың. Күптән башладың? Ярый, башлый әйдә. Шүлер син, Роберт. Әйдә, башлап барайық. Сен келдің сен бүгін? Мен мында келген сен кахва ішем. Бұл кахваның сұрауы шыққан болған ағыры. Ләкин не де болса бір тәмлішкі білен. Так, бүгін нәрсе ошадың? Бүгін королевская ватрушка. Юлда королевская ватрушка ошадың мы? Автобусда барғанда. Біздің кондукторлар келеді. Сен билет сатқандар, как раз таки билет еткенде. Ватрушка кофе. Hayırlı gabısın, yarabbi bir alım. Mənə min sindən сұрамақşıydım, sen biteyini bizдің sport suyuşu kişi olarak. Ben de indi şunda deneyim. Нәрсе анда футболда яңалыклар? Ой, güzel. Sen koyan bilesizsin. Хотя Yok, алай түгел, dünya чемпионаты бар бит. Dünya чемпионаты бар. Шуны сұрайын бит. Сенсациялар дейсің, дейме? Так, сенсация, кешегі сенсация, яғни енді якшәмі күніне озған матчта бұл Грант, яғни Бельгия жиылма командасы белән Марокко ойнадылар. Һәм беләсең бит инде әлеге парда фаворит булып Бельгия командасы санала. Ул гомуми зачет буенча, тегене илләр буенча ул 2нче урында бара була, 3нче урындамы. Олар кеше 2-0 исәбе белән җиңелделәр дә куелдылар. Беләсеңме? Бельгия исәбе миндә әйтмәкче, олар фаворитлар санында. Ләкин кеше җиңелделәр дә. Ни сәбәпле булды соң бу әллә Марокко командасында бик көчле футболчылар бар? Алда аерым шәп футболчы, уенчы футболчылар бар. Бар алар, ни дисәң дә. Ләкин монда алар күбрәк. Һәм монда 11 дисәң дә шәп уйныйлар. Беләсең, аңлыйсыңмы? Сыйфатлы уенчы. Һәм аларның бәясе дә, футбол бәясе инде дим.
Bularga караганда bir 10 тапкыр артыграк. Буларның Марокконың bir 3-4 уенчысы бар. Димәк, буларга фәкать уңыш кына елмайган булып чыгамы? Білмейм, шо, білмейм. Әллә булар профессионаллык итә алган микән? Нәрсә тагын менә минемчә тагын бер сәбәбе бардыр аның. Алар картая башлаганнар. Әлеге Бельгия уенчылары, буларның составы яңартылмаган, беләсеңме? Алар беренче тапкыр гына җиңеләмсең әле? Бу турнирда, бу турнирда беренче тапкыр җиңелә. Алайса тукта көтеп карыйк әле. Менә шуны көтәбез инде. Бу барыбер сенсация рәтенә керә. Чөнки Марокко командасы грантны 2-0 исәп белән җиңсен әле. Бу мәсәлән чагыштырсак, беренче сыйныф укучылары 11нче сыйныф укучыларын җиңгән күп була инде, Шулай дисәң дә, булай әйдә 5нче сыйныфлар 11-не. Менә шу 6нчы сыйныф 11, менә шундыйрак типта. Тагын сенсацион бер хәбәр, моны хәбәр дип әйтим, яңалык түгел, яки яңалыкка керсен әле ул. Кичәге матчта, кичә Зенит белән безнең команда Спартак уйнадылар. Менә ул матчта 6 удаление булды. 6. Син күз алдына кит. 6 удаление. 6 кызыл карточка. Ул бик начар. Ул бик күп. Монда эшне куйдылар, монда эшне куйдылар. Һәм алар сугыштылар гүзәл. Кызык булган икән. Так, уж мин карадым сугышларын аларның. Кызыкмы? Бик кызык. Менә сугышлары ничексең уйнауларына караганда профессиональмы? Юк. Юк, ни өчен нәрсәгә сугышаларсың алар? Әйт әле, алар бит инде менә уйнарга килгән. Акчалары бар дисең дәйме? Акчалары менә Зенит белән бу футбол. Спартак, әйе. Булар бит инде аяклар белән уйнарга килгән кешеләр, әйме? Футбол уйнарга килгән кешеләр. Нәрсәгә сугышаларсың аны? Ну, нәрсәседер ошамагандыр инде. Нәрсәдер әйткәндер бунсы. Юк, монысы да сүз белән әйтергә тиештер бит инде, әйме? Инде. Ошамаган бит, ошамаган шуңа. Ояк белән кийттереп типмәсме берне? Бу бит инде димәк, безнең ир кешеләр, бигрәк тә спортчылар психик яктан дигән инде психик яклары тотрыксыз дигән мәгънәне аңлата түгелме? Андыйлар да бар. Андыйлар шырый. Кызып китә торган. Хәтта нәрсә җитми дисең дәйм, акчалар менә бит. Юк, чыннан да бик күп акча алалар. Соң чыкта раздевалкада ни тиндейме? Раздевалкада шишен. Раздевалкада сөйләш, нәрсә аны сугышып торырга? Раздевалкада шишен, ушул шишене булмас бит. Кара әле, хәзер бит безнең хатын-кызлар арасында да шундый ниләр бар, җыелмалар, әйме? Хатын-кызлар да безнең хоккейда уйный, футболда уйный, анда да сугышалар микән? Мин сугышларын күрмәдем. Нәрсәдер бар, әйтешәләр. Шестен тартышалар. Күпләр бит инде финанс пирамидаларының начар икәнен аңлыйлар, әйме? Анда керткән акчаны кире алуы шикле булуын да чамалыйлар. Ләкин әйе, бер артлы безнең менә узган елны гына да, әйме? Башта Финика булды, әйме? Аннары Антарес, аннары Френдекс китте, әйме? Һәм кеше тегесенә дә акча тыкты, бусына да акча тыкты. Менә шушы Финикага акча салучы лар сөйгән микән инде бу яңалыкны ишеткәннән соң, әйме? Шушы финанс пирамидага нигез салучыларның берсен Эдвард Сабиров буга, әйме? Аны кулга алганнар. Аңа кадәр ул бер видео яздырган иде. Финикага теге акча салучыларның, кертемчеләрнең барлык акчалары Даниэль кемәдер? Максумов дигән кешенең шотларында ята дигән видео яздырды. Шушы видеоны яздырып, әз генә вакыт үтүгә Интерпол Сабировның кайда икәнлеген ачыклап, аны шунда ук кулга алган. Моңа кадәр әнә шул хәзер әйтәм, бер видеоблогер бит инде, әйме, менә шушы Сабиров турында видео да чыгарган иде. Имеш аның 1 миллиард сумлык вилласы да бар. Бер виллада күрсәтә. Мин беләсем тагын нәрсә. Буларның бөтенесендә тотарга тиешләр. Бу бит инде алдау, бу бит инде махинациялар, акча белән. Бу бит инде зур размердагы махинациялар, в крупном размере, да, мошенничество шулайлар бит инде. Ләкин дуслар, менә ул финанс пирамидаларының яхшы эш түгел икәнен һәрберебез дә аңлый бит инде, әйме? Ләкин менә шушы тиз арада җиңел генә күп акча эшләү теләге ул элегелектән бар кешедә, шулай бит? Әлбәттә. Ни дисәң? Тиз арада менә акча эшлисе килә, акча кертәсең, 20 меңнән кертәм дә, аннары алам да, анарсың тагы миңа көндә шуны акча табып торачак дип хыяллана бит. Ул беләсең, ул кемгәдер язган инде теге күп акча эшләү. Беләсең, мин андый кешеләрне хәтта исемнәрен дә беләм, ләкин мин аларны әйтмәячәкмен әлбәттә, әйме? Юк, чынлап. Акча кертеп, үз акчаларын, керткән акчаларын чыгарып, күпмедер өлеш акча алучылар да бар. Кайберәүләр керткән акчаларын гына алып кала алды, кайберәүләр менә акча кертеп югалтты, мәсәлән, андыйлар да бар. Андыйлар күп.
Шуңа күрә җинаять эше кузгатканнар да бит инде. Мен бит моң театр мәйданчыгында булып кайттым әйме. Демәк, булайрак тиз генә әйтеп куйдым инде. Нурбәк һәм аның сәләтле командасы безнең өчен, тамашачылар өчен яңа бер спектакль язарлар, эксперименталь спектакль, алдан әйтеп куям. Чөнки Нурбәк мен уйнаган спектакльләр, алар һәммәсе дә эксперименталь спектакль әңгәмә дип атала. Без аның предпоказында булдык, алдан күрсәтү инде булдык тамашасында, әйме. Ә менә Üçüncü gün Şinbə günü onun premierası oldu. Әлеге спектакльны карарга тәкъдим итәм мин. Безнең тамашачыга. Чөнки менә шундый бер кызыклы әйбер, әйме. Пресс-конференция уздырдык ахырдан, әйме. Мин әйтәм Нурбәккә, сорыйм Нурбәктән. Нурбәк, әлеге спектакль нәрсә турында? Җавап нинди беләсеңме? Нинди? Белмим нәрсә турында бират. Менә беләсеңме, кемдер нәрсәдә булса үзеннән анда нәрсәдер таба ала, әйме? Кемдер аңламаячак, кемдер үзенчә монда анализ бирәчәк, әйме? Менә мин үземнән чыгып әйтәм, башта аңламадым, соңыннан аңлый башладым, соң анализ бир. Ул шулай менә, аны хәтта Нурбәк үзе дә аңламады. Ләкин сез карап кайтырга тиешсез. Үзегезгә нәрсәдә булса, аннан сез алачаксыз һәр хәлдә. Чөнки монда менә аталар белән уллар проблемасы күтәрелгән. Tamamlaymış da или сөйлик тагын. Tamamlıyoruz. Ярый, дуслар. Сүзне озакка сузмый, әйме сезнең дә яңа ел алдында эшләрегез күптер. Аласы бүләкләрегез дә бардыр инде, әйме планлаган эшләрегез дә бардыр инде. Сабырлашык без. Үзең син бигрәк тегин итәсең. Әле ноябрь ахыры гына дисеңме? Әйе. Юк, инде бер ай алдан әзерләнә башламыйлар. Хатын-кызлар шулай инде алар. Тыңлагыз. Соңыннан алданрак алып куйсаң, аннан җиңелрәк була ул. Соң булмасын, соңыннан. Белмим, мин 31 декабрьдә зыйм барысында. Бүләк ниме? Бүләк тәкси була. Соң, белмим инде. Кемгә бүләк? Юк инде, балаларга бүләк алданы кыздырган. Ярый, дуслар, сау булыгыз. Соңна сөйләшеп торам, безне соңна сөйләп торам. Менә соңнан әйме менә. Юк астына, шыршы астына без ни куябыз? Ярый, сау булыгыз, шыршы астына бүләк куябыз да, әйме, соңнан балаларны уятабыз. Сәгать 12дә балалар чыга. О, Кыш бабай килде. Ашалар бүләкләрен, ашыйлар да, шампан шарабын эчәләр дә тегене. Балалар өчен детский шампанский эчәләр дә, соңыннан яңа каршы балалар да шулай кирип китәләр. Все булгандыр. Итәр. Азат!